2020 ел республикабызда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы булып узган иде. Һәм шул уңайдан район күләмендә эшләп килүче оешмалар ел дәвамында халкыбызның тарихын барлап, бик күп милли йолаларга яңа сулыш бирде. Аларны торгызып тамашачыга тәкъдим итте. Ә инде яңа ел Россиядә гаилә традицияләрен ныгыту максатыннан гаилә елы дип игълан ителде. Кичә район мәдәният йортында гаилә елын тантаналы шартларда ачу һәм милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында үткән Милләт яме йола бәйрәмнәрдә фестиваленә йомгак ясау кичәсе үтте. Килгән тамашачы өчен бәйрәм мәдәният йортының фаисыннан ук башланды. Биредә халкыбыз гореф-гадәтләрен чагылдыручы зур мәйдан эшләде. Балалар бакчалары, мәдәният учреждениеләре әзерләгән милләтебезнең төрле йола күренешләре һәркемнең күңеленә хуш килде. Тамаша да иттеләр, үзләре дә катнашты. Район башлыгы Рәис Миннеханов та халкыбыз традицияләрен яңартучы бу йолалар белән якыннан танышты. Кайнар милли ризык бәлештән дә авыз итте. Бәйрәм кичәсе Россиядә игълан ителгән гаилә елын тантаналы шартларда ачу максатыннан күп еллар дәвамында республикабызда ана һәм гаилә матурлыгын чагылдыручы Нечкәбил бәйгесендә узган 2020 ел сезонында катнашып, 3нче призлы урынга лаек булган райондашларыбыз Тимершык авылында гомер итүче Илмир һәм Энҗе Нурисламовларның чыгышы белән башланды. Бәйгедә Энҗе Нурисламова Энҗе Нечкәбил титулын яулап кайтты. Район башлыгы Рәис Миннеханов Нурисламовлар гаиләсен уңышлы чыгышлары белән кайнар котлады, истәлекле бүләкләр тапшырды һәм гаилә елын ачык дип белдерде. Безнең дәүләтебездә, республикабызда гаилә елы итеп игълан ителде. Һәм инде дөрестән дә иң кадерле, иң олай бер гаилә. Гаилә булса бөтен калган бөтен сайлашлар бит. Шуның өчен инде безнең менә шу гаилә актив гаилә бу, һәм инде шайтып безнең районыбызны күрсәтеп конкурслар итте. Алга таба узган 2020 елда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында үткәрелгән Милләт яме йола бәйрәмнәрдә фестиваленә йомгак ясалып, җиңүче коллективлар тәбрикләнде. Призлы урын алучылар авыл җирлекләре Шәмәрдән һәм Саба зоналары буенча билгеләнде. Урыннар бер юлы берничә оешмага бирелде, чөнки һәр юла күренешнең кайсын гына алсаң да мактауга лаек иде. Район башлыгы аларга рәхмәт хаты белән акчалата бүләкләр тапшырды. Кичәнең дәвам итеп фестивальнең гала концертына үткән оешма мәдәният учреждениеләре, татарларның балага исем кушу, язгы чәчүгә төшү, солдатка зату, мунчала чыру, славян халкының каледа йолаларын, удмурт халкының туй йоласын күрсәтте. Районыбызда төрле милләт вәкилләре яши. Һәр кайсының үз гореф-гадәтләре, йолалары, бер-берең белән дустату яшәү, бер-береңнең традицияләрен хөрмәт итү милләтебезнең матур сыйфаты. Ә инде милләтләр арасында менә шундый үзара ихтирам булганда, халык традицияләре дә югалмый, милләтләр дә яши. Старт алган гаилә елында да оешма предприятиеләр, учреждениеләр, авыл җирлекләре район башлыгы карары нигезендә буыннар тарихы гаилә ядкәре дип исемләнгән шәҗәрә фестиваленә әзерләнәчәк.